Нендей тынлык? Нендей илаһи тынлык? Дөнья яратылгандан бирле bunday тынлык булмагандыр шулай бит. Камил агай, әз кайяктан? Мин Уралдан. Уралда эшләгәнең бармы? Юк. Менә шуннан. Безнең йорт Агыйдел буенда. Көчле тулкындар булга ху бөртекләре тәдәрәләргә сәсәлә. Ондай вакытта мин тәдәрәмдә сатыргайым да караватымда тәдәрәгә генә килтерә торгайым. Агыйдел һине бишек кымак бүлдерә. Башка гыжайып уйдар килә. Төштәр ис китмәле матур була торгайны безнең якта. Ә инде сәем иртән килә торгайны ла. Яңагымдан хайпап уята торгайны. Камил улым тор. Кояш сыкканын кара. Кояш бит һәр вакыт яңа сасыга дип уята торгайны сәем. Кайтам, ергә ятым, тыңлар инем үлән үскәнем, тыңлар инем соңгы тавыштарын, киске йылы еллар искәнем. Тыңлар инем соңгы тавыштарын, киске йылы еллар искәнем. Үз ягыма кайтам, ергә ятым, әсер инем шишмә кылзарын, тыңлар инем кызлар йырлаганын, егетләрнең кулай моңнарын. Тыңлар инем кызлар йырлаганын, егетләрнең кулай моңнарын. Капитан! Капитан! Ойда! Хеде ашығыз пен санбатқа сақырталар. Нурулла гәне. Санра. Арат сен тикшер. Кара. Һәм мин артын.